Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музейының Хәзинә галереясында рәссам Владимир Нестеренконың 75 яшьлек юбилейы уңаеннан сәнгать анархизмы күргәзмәсе эшли. Сәнгать әсәрләрен Ләлә Зәйнуллина күреп кайтты. Күргәзмәдә Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музейында шәхси коллекцияларда останың гаиләсендә саклана торган 100дән артык график әсәрләре һәм картиналары урын алган. Бүгенге күргәзмәдә аның иҗатында зур урын алып торучы портрет жанрына тулы бер зал бүлеп бирелгән. Рәссам шәхси күргәзмәсенә авырып тору сәбәпле үзе килә алмаса да, туганнары, улы бар иде. Владимир Нестеренко күп кенә үткән гасырда ул күбрәк проектировщик кебек танылган шәхес. Әмма без бүген аны зур рәссам икәнен дә күрә алабыз. Чөнки биредә без 100дән артык әсәрләрдә аның нәкыш белән бик яхшы шөгыльләнгәнен, график әсәрләре дә бик даими рәвештә бик яхшы булганнарына инана алабыз. Һәм әйтергә кирәк, 20нче гасырның 70-80нче елларында Владимир Нестеренко казанлыларның исендәдер дә әле күп кенә проектларны, объектларны чынга тормышка ашыра торган булган. Һәм ул совет чорының иң беренче Казанда иң беренче дизайнерларның берсе дип тә әйтсәк була. Мәсәлән, рестораннар Казань, Перекресток, Акчарлак кебек, бар Бегемот, Кырлайдагы Габдулла Тукай музееның проектлары да беренче аның шәхсән эшләре. Бу татар бистәсенең проекты. Бу чынга ашырылмаган, кызганычка каршы проект, ләкин монда рәссамның төрле юнәлештә эшләгән күренә. Мәсәлән, ул монда нәкыш белән нәкыш өстенә ябыштыра топографик картаны, шул Казан картасын һәм шунда ук ябыштыра аларның калаш иттереп чын барлыкта булган безнең архитектур биналарны һәм аларны монда язып та тупландыра. Нәрсә эшләргә кирәк, нинди әйберләрне кушып, нәрсәләрне үзгәртер дип, менә шундый зур проект була. Владимир Нестеренко станок рәсеме һәм график әсәрләре белән аз билгеле. Аның эшләре рәсми күргәзмәләрдә сирәк кабул ителгән. Чөнки ул хакимият вәкилләре таләпләренә җайлашмыйча, үз сәнгатендә дөньяга карашын, рухи омтылышларын чагылдырып, ирекле яши һәм иҗат итә. Күргәзмә белән 10 мартка кадәр танышып була. Ләлә Зәйнуллина, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.